Быелгы язның иртәрәк килүе кыр эшләрен март уртасында ук башларга мөмкинлек бирде. Район басу кырларында эш көзгү культуралар һәм күп еллык үләннәрне тукландырудан башланды. Ашлама чәчүгә беренчеләрдән булып Зеегра фирмасы кереште. 85 гектарлы көзгү бодай басуында аммиак селитрысын барс ашлама септергече тарата. На большой скорости ездит, быстро разбрасывает. То есть получается ускоренно. Поэтому с ним можем закончить за 3-4 дня. Биредә язгы кыр эшләренә тракторлар, башка техникалар да әзер, эш тәүлек әйләнәсе башкарыла. Булар барысы да язгы чәчүне үз вакытында һәм сыйфатлы башкаруга мөмкинлек бирәчәк. Эш оештырылган, техникабыз пока әле нормальный состояниедә эшләргә була. Бу сезонда районда 17 000 гектарда уҗым культураларын ашларга кирәк булачак. Моның өчен 16 500 тонна ашлама әзерләнде. Уҗымнарны тукландыру агрегатлары исә өлгергән басуларга күчә барачак. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре.